Musa Celil, Hadişe. Күрше кызы Хадише шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кишегеп кайтты кичә. Караучы картаның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хадишәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хадиша көткән озак, тышта кунып булмый бит, булса да гаршеис ак. Ахыры кызга уй керә. Төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хадиша койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онытыла. Тик кадакка эләгеп, юбка гына йыртыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кишегергә ярамый. Әле дә кичсен кайтып, йоклаган кырын ятып. Күрше каршы эшенә шак җибәргән уятып. Әнә бара ул, кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрәм? Бер елыйм да бер көләм, урам тулы хатын-кыз бар да йөрек юбкадан. Күрше-күршем, теккәнче, мода дип көтөткәнче, бар да йөргән юбкасын, бот төбенә җиткәнче. Эй, Хадиша, Хадиша, кишегеп кайтып кичә, нинди эшкә чуалдың? Яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ни йыртып, мода дия күрмәгез.